Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Ne bu Яңа Vakit degan gazet Оренбурда шыға. 1990 yıldan mı шыға başladı? Яңадан енді шыға başladı. Мына Мәскәүдә Муса Җәлилгә һәйкәл ачканнар. Шуңа багышлап язганнар монда мәкалә. Муса Җәлилнең кызы хәтта катнашкан. Менә җәмәгать игътибар иттегезме? 1906 елда чыга башлаган. Кемдә логика көчле, шул игътибар итер. 1905 елның октябрендә патшаның манифесты чыкты. Ул вакытта халык кытырып, бөтен Россия күләмендә революцияга әзер булып, аны бит вакытында берсе, оныттым инде фамилиясын, кайсы вакытта дун кылынмаганда искәтшә берсе тәкъдим иткән. Мәсәлән, халык революция кырмасын дип, бер кичкенә генә сугышка катнашырга кирәк, анда җиңәргә кирәк дип тәкъдим иткән берсе, киңәш биргән. Шуңа күрә ул инде анда әзерләнеп барган сугыш. Ирак Шарикта японнар белән Порт Артурны кем укыды. Мин Сахалинда практикада булган чакта дефицит булса китап хатта ул. Шунда карамастан миңа 2 томлык эләккән Порт Артур дигән. Шуны мин укыган идем, кызыксынып. Шун карамастан революция узган, чөнки алар җиңмәгәннәр Япон сугышында. Без аларны нәрсә урысча әйтмешли, мы их шапками закидаем дигән. Алар имеш буе кичкенә генә тәбәнәк, без алардан көчлерәк дип, шулай дип уйлаганнар инде. Киресенчә килеп чыккан, җиңелгәннәр анда. Халык анда урамда бит, революция кырып, эшчеләр бигрәк тә. Әле 5 елны бит январьда, 9 январьда Гапон җитәкләп алып барган. Патшага балалары белән, хатыннары белән эшчеләр барганнар, патшадан сорап Хайр истап барганнар. Без инде менә государь дигән инде нишләргә безгә шундый тормыш авыр дип аларны атканнар. Коралсыз халыкка. Шуңа күрә котырганнар. Инде шуңадан ул патша үзенең фикер булмаган идеясы. Кая мин ирек бирим әле. Урысча әйтмешли, свобода слова, тагы нәрсә собрание. Анарга әйткәннәр, ул брас вакыттан соң тик шундый фикергә килгән инде, ризалашкан. Урысча булса мин аны
Бала чактан урысча өйрәнгәч, мәктәптә шулай туктамастан сөйләп кенә бирим. Чтобы сбить пламя революции, тегеләй булай дип. Инде менә шул гәзитне рөхсәт биргәннәр. Театр ачылган Оренбургда хәзердә исән эшләп тора, Аллага шөкер, театр ул. Барган сайын узып китәм, шатланып китәм. Чөнки ул Оренбург җирендә безнең көньяк Уралда татарлар, татар халкыбыз, бүтән халыкларны сөйләп тормыйм инде мин аларны искә алып. Анда да булган бүтән халыклар да ул вакытта Екатерина Әби патша тарафыннан анда сөрелгәннәр алар. Айрым сөйләрмен тагы, электә бераз сөйләгәнем. Шунда татарлар күп булып, алар хатта Уральск шәһәрендә дә бик күп, анда да Габдулла Тукай катнашып шулай иткәннәр. Менә шуны игътибар итик, җәмәгать. Кемдер мин университетта укыган чакта ул теге әйттем бит, бүлмәдә торган егетләр алар. Бүлмәдә мин урнашкач әйттем, мине теләсә нәрсә ничек мазакласагыз да, үртәсәгез дә була. Шаяртып, милләтемне тисәгез, мин кулга килгән нәрсә белән башыгызга бәрәм дидем. Һәр кайсына бит ул бит факультетта, курста әйтеп булмый бит аларга. Урындык җитмәс аларга һәр кайсына башына бәрергә. Шуңа күрә алар мазаклап мине тегеләй булай иткән була. Мин икенче фикердә булдым. Алар әйтә, менә наданрак халык, тегеләй идем, әйтәм, надан түгел. Безгә ирек бирмәделәр. Гәзит чыгарырга бирмәделәр. Җәмәгать, күрдек торасыз, 1906 елга кадәр рөхсәт булмады. Мин тагын бәлки икенче бүлегендә ясармын. Чөнки бу өлгермим монда. Андый тирән мәгънәле теманы йөгереп кенә аңлатып булмый, сөйләп булмый кызганычка каршы. Менә шул рөхсәт биргәннәр, татарлар йоклап тормаганнар, безнең байлар, Аллага шөкер, хәзергә караганда алар акыллырак булган, акчаны бик алай, акчага бик алай саранрак булмаганнар. Халык өчен кайгыртып, мәнфәгатен кайгыртып, татар байлары ярдәм итеп, театрлар ачып, сез уйлыйсыз, хөкүмәт патша рөхсәт биргәч, хөкүмәт акча бирде дип уйлыйсызмы? Юк. Татар байлары, акыллы кешеләр, хатта мин уйлап торам, шушы гәзит чыгаруга Хусаиновлар, Әхмәт, Мәхмүд, Гани, алар бер туганнарда ярдәм иткәннәрдер, ярдәм итеп торганнардыр, театрга да шулай. Татар халкын аңын уятырга дип, алар шундый максат белән инде малын жәлләмәгәннәр инде. Менә мин хәзер тамамлыйсым килә беренче бүлекне. Икенче бүлектә мин менә шул штыгы Сталин чорында гәзитләр хәлендә сөйләсем килә. Вакытында сөйләгәнем. Кем кызыксынмый, икенче бүлекне карамаса да була. Кем кызыксына, рәхим итегез, икенче бүлекне тыңларга. Безнең шул теге татар матбугаты хәле, татар матбугаты язмышы шул кемне кызыксындыра, шул менә тыңлый ала инде аны. Әгәр дә мин студент чагымда шушы урыс телендә татар матбугаты хакында язсам, курсовой, кайсы минем укытучылар шатланыр иде. Билләһи, алар бик шатланыр. Чөнки берсе миңа тәкъдим итте шул. Татар башкорт китапханасы бар булырга тиеш. Анда татар телендә гәзитләр чыккан 30-нчы елда булырга тиеш ди. Шуларны актарып яз ди, курсовой, хатта дипломны яз дип. Аны мин таба алмадым. Җәмәгать, икенче бүлекне тыңларсыз. Рәхим итегез, исән сау булыгыз, игътибарыгыз өчен рәхмәт.